Мен Татьяна Ефремова, меңа мене бала турында сөйләргә куштылар. Минем балама, минем кызыма 1 яшьтә 2 ай, минем кызымның исеме Василиса. 16 яшьтә телевизордан мин рус әкиятен күрдем. И теге өйдә эш эшләп йөрим, кадәр җыенам, ул теге советский мультфильм бара-бара, и гел исем ишетәм, Василиса. Мәйтем, нинди матур исем. Теге танышлар арасында, белгән кешеләр арасында бер дә юк андый исемле кеше. Мәйтем, Алла берсә, мәйтем, берәр кайчан кызым туса, Василиса куша. Аннары инде менә ирем белән танышкач, минем нәселдә дә бабам Василий, аның нәселләре дә теге бәшкәләр диләр Василий. Мәйтем, ярар, менә шулай итеп булгач, ике якта да Василийлар бар, менә кызыбызга Василиса кушабыз дип. Менә керәшеннәрдә бала тугач нинди йола башкаралар? Исем кушу татарда бар, әйме? Анарсың килен менә бәби яш, сездә менә нинди йолалар? Бездә инде менә баланы теге роддомнан алып кайткач, баланың әбиләре инде минем мама папалар килеп, сүзләрен әйтеп, башта баланы үз өенә, үз караватына салырга кирәк диде. Теге кунакка барып, каядыр җирдә түгел, менә именно үз өеңә кайтып, үз караватына салып, теләкләр әйтәләр инде. Тауфиклы булсын, ата-аналы булсын, тауфиклы булсын, алтын канатлы булсын дип теләкләр әйтеп, менә шундый йола бар бездә. Инде теге исем куштырумы дигәндә бездә менә крещение бар инде, менә 40 көннән соң баланы шукындырырга ярый. Менә синең ирең кемнекетә, малайнымы, кызнымы? Дөресен әйткәндә, без икебез дә малайны көтәдек. Теге мин теге үзем шундый шаян көчле булгач, мәйтәм, менә малай булса ярыйдыр. Менә хәзер без ирем белән сөйләшәбез инде, теге кыз тугач, мәйтәм, Аллага шөкер, кыз туды, мәйтәм, безнең кызыбыз 10 малай тора, мәйтәм. Иреңнең исеме ничек? Минем иремнең исеме Владислав. Ул җырчы түгелме? Юк. Аллага шөкер, җырчы түгел. Менә син әйтәле, кызыңның синең кебек шундый зур сәхнәләрдә матур итеп җырлавын, җырчы булуын теләр идеңме? Менә укытучым белән, менә Венера ханым белән дә күптән түгел генә аның турында сөйләштем. Минем кызым музыкальный булу ул күп һөнәрләрдә кирәк. Ул актерлыкмы, звукорежиссермы, музыкальный булып кына җырчы буласың дигән сүз юк. Чөнки безнең илдә музыкаль кешеләр бик күп. Менә җырчы булырга күп тырышырга кирәк. Менә ансы үзеннән тора иде. Шушы соңгы сорау гына. Менә күп җырчылар үзләренең балаларын җырларга өйрәтә, сәхнәләргә чыгаралар. Тавышы бармы, юкмы? Менә синең моңа карашың? Миңа папа да шулай әйтәдер, бабай да шулай әйтәдер. Һәр кеше үз эше белән шөгыльләнергә тиеш. Һәр кешенең үз эше. Җырлыйсы килә икән, бара да тырышып, буламы җырчы булмыймы, кем белгән инде ансын. Художник буламы, тырышып үзенә юл сала иде. Һәр кем булсын, ул шахматистмы, укытучымы, юристмы, повар, җырчы, кем була инде белмим. Рәхмәт, Татьяна, сиңа уңышлар. Әйдә, селфи дә төшәбез дә, тәмамлыйбыз. Әйдәгез.